Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da gırıf gadetlerimizni, ana tilimizin saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alır hakkında biz sizge de jitkirip turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Tataristan Respublikası Premier Ministri orunbasarı Vasil Shaykhraziyev Ufada. Sizni davlat bayrami Bashqirdiston kuni bilan tabrik etam. Sizga esenlik, sog'lik, tinchlik, yangadan yanga o'ngishlar tilayman. Alga Bashqirdiston, Tatariston har vaqtda sizning bilan. Яңа Малыклыда мәктәп ябыла, зирекли куакта татар сыйныфы ачыла. Мен бик рад, что оныгым изучать быйыл татар телен. Татар егете япон теле укыта. Татарларның яшәве белән охшаш моментлары бик күп шул. Үзләре өлкән булса да, тыйнак, тәртипле, акыллы үзләре. Уразов авылында гомер итүче Каюмовлар гаиләсе. Нуклар инде татарча берсе көткөрә. Урамда без шатланабыз инде шикер. Не на улицу, урамда. Ут күршебез Башкортстан бу көннәрдә республика көнен бәйрәм итә. Әлеге төбәктә миллион ярым татар яшәү мәгълүм. Алар регион үсешенә зур өлеш кертә. Уфада оештырылган чараларга кунак итеп Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев чакырылды. 3 көн дәвамында Милли шура рәисе дини һәм рәсми чараларда катнашты. В этот праздничный день происходит долгожданное, знаменательное событие для всей нашей республики. Здесь, на Советской площади, мы открываем монументальную композицию, отдавая дань памяти, подвигу павших земляков, защитников нашей Родины. Этим величественным памятником мы обращаемся к легенде, гордости, душе нашего народа, символу его героизма, генералу Минигали Мингазовичу Шаймуратову. Уфаның Совет майданында 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының легендар командиры Минигали Шаймуратовка күптән көтелгән һәйкәл ачылды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев катнашты. Миннегали Минхаш улы Шаймуратов генерал-майор, гражданнар һәм бөек ватан сугышы каһарманы, атаклы 112-нче соңыннан 16-нчы Чернигов гвардия Башкорт кавалерия дивизиясының командиры. Һәйкәл авторы танылган Россия скульпторы Салават Щербаков. Бу һәйкәл генерал Миннегали Шаймуратовның һәм 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының генә түгел, ватаныбыз өчен сугышларда һәлак булганнарның барысының да исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан төзелгән. Тантаналы чарада республиканың 20 мәктәбеннән 500 укучының шаймуратчыларга багышланып, ант бирү тантанасы узды. Я, учащийся шаймуратовского класса, перед лицом своих товарищей и учителей, с честью носить имя шаймуратовца, клянусь! Быть преданным своему народу, быть достойным памяти павших за Родину, верным сыном родной земли, клянусь! Знамена передать! Башкортстан дәүләт концертлар залында республика көненә багышланган тантаналы җыелыш узды. Хөрмәтле Ради Фарид улы, кадерле дуслар, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов исеменнән, Дәүләт Советы исеменнән, хөкүмәт исеменнән, ихлас күңелдән сезне дәүләт бәйрәме Башкортстан көне белән тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, тынычлык, яңадан яңа уңышлар телим. Алга Башкортстан, Татарстан һәр вакытта сезнең белән. Разделяем с вами, нашими дорогими соседями, радость этого большого события и выражаем надежду на то, что многолетние традиции братства и доверие будут и впредь надежным фундаментом содержательного диалога между Татарстаном и Башкортостаном в интересах двух регионов и нашей общей родины России. Желаем вам, всем жителям Республики Башкортостан, доброго здоровья и счастья, благополучия и успехов, мира и процветания,
Бәйрәмегез мүбәрәк булсын, кадерле күршеләр. Президент Республика Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов. Бәйрәм белән. Басыр Шайхразиев легендар дивизия командиры Россия каһарманы Миңнегали Шаймуратовның туган авылы Шаймуратка да сәфәр кылды. Аның һәйкәленә чәчәкләр куйды һәм Шаймуратов музее белән танышты. Казаннан Татарстанга сезгә баргызга да кайнар сәлам. Ихлас күңелдән исәнлек саулык. Бүген инде тынычлык дибез, тынычлык телибез. Кырмыскалы районының Шаймурат авылында урнашкан Миңнегали Шаймуратов музее инде берничә дистә еллар дәвамында легендар шәхес 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясе командирының тормышы һәм сугышчан юлы турында истәлек саклый. Булган геройлар менә хәзер бу китапка инде тиз генә чыгып, үзгәртеш кертергә кирәк. Беренчедән 20-нче елда Миңнегали Шаймуратовның Герой Россиясе бар. Бүген көндә сездә инде берничә 3 Советлар Россия герое бар. Донбасста халак булып исемнәрен алганнар. Шуңа күрә тегеней Союз Героев России уже үзгәртеп тора кирәк. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Башкортстан Республикасы. Быелгы уку елынан Ульяновск өлкәсенең Яңамалыклы районы Зирекле Куак авылындагы мәктәп ябылды. Шул ук вакытта төбәкнең Новоспасский бистәсендәге мәктәптә исә татар теле укыту дәресләре башланачак. Шул уңайдан бу районнарның әлеге мәктәпләрендә ата-аналар җыелышы узды. Бер өлкәнең 2 мәктәбендәге вазгыять һәм андагы ата-аналар белән очрашу хакында Рамис Сафин репортажында. Кем әйтмешле 2 хәбәр бар. Берсе яхшы, икенчесе начар. Кайсыннан башлыйсы дип торасы юк. Яхшысыннан башлыйк әле. Ульяновск шәһәреннән 240 чакрымда урнашкан 3000 татар яшәүче Новоспас бистәсенең 1-нче мәктәбендә 1 сентябрьдән татар тел дәресләре укыла башлады. Әлеге башлангычның әйдәп йөрүчесе, эшмәкәр, өлкә татар автономия әгъзасы, район үзәгендә зур мәчет салдыручы Кәрим абый Адылов. Татар теле кирәк, татарлар белергә үзенең туган телен, культураны, уют домашний вид должен белергә. Мин бик шат, что он изучать быел татар телен. Оныгы салаватны татар телендә укытуда ярдәм сорап, Кәрим абый беренче эш итеп өлкә татар автономиясенә мөрәҗәгать итә. Алар үз чиратында район башлыгына чыгалар һәм хуплау табалар. Я считаю, что каждая национальность, нация должна свой язык знать, потому что не будет знать свой язык, это плохо. Если есть желающие, мы, как мне урочная школа, я только за. Я уже встречался с начальником отдела образования, она команду получила. У нас тем более есть учителя, я здесь полностью согласен с вами. У нас есть, которые готовы заниматься. Ана теле өйрәнүнең мөһимлеген аңлаган башлык 900-гә якын бала укучы мәктәптә татар тел дәресләрен укытуны оештыру буенча киңәшмә уздыра. Мәгариф бүлегенә дә күрсәтмәләр бирә. Со 2 класса в этом году они начинают изучать татарский язык именно как внеурочную деятельность. То есть он будет в расписании, только просто за него не будут ставиться оценки. Татар теле өйрәнү төркеменә балалар җыюга, ата-аналар белән эшләүгә җирле автономия алына. 27 кеше кайсылары бүгенге секенге татар телен укырга заявление яздылар. Но әлдә бар, конечно, сомнениялары, что яшьрәк балаларга авыррак булыр башта. Шуңа күрә заучилар белән сөйләштек, 2-нче класстан татарга. Планда бар хәзер общее собрание тагын җыярга әлдә. Мәктәп үлектән руководствосы бик булышырга җыеналар. Шулай итеп, бистәнең 1-нче мәктәбендә яңа фән татар теле өйрәнү төркеме барлыкка килә. Әмінә Яңамалыклы районы Зирекле Куак авылында исә татар телен укытуны бетерү генә түгел, район чиновниклары 90 еллык тарихы булган 2 катлы мәктәпне ябарга ниятлиләр. Дөрес, мәктәптә нибары хәзер 11 бала укый, аларга укытучылар белән бергә 16 кеше хезмәт күрсәтә. Безнең штатный расписание буенча 6 укытучыбыз, директорыбыз белән и обслуживающий персоналлар бар инде, 2 техничкабыз бар, 1 поварыбыз.
Кышын бит инде ябучы кочегарлар эшли бездә. Сторожлар бар. Әлбәттә, бу район бюджетына бик кыйммәткә төшә балалар. Ләкин эш анда да түгел. Моннан 5 ел элек үк мәктәпне ябып, мондагы сабыйларны 13 чакрымдагы рус авылына йөртергә уйлыйлар. Ләкин бу карарны кабул итүче комиссия авыл янындагы менә шушы Биектау нормага караганда артык текә булу сәбәпле, анда күтәрелүче юл балалар йөртү өчен куркыныч тудыра дигән акытка кул куймыйлар. Быел ни өчендер акытка кул куелган. Школ ябылырга тиеш түгел. По решению жителей села, мне шул халыкның решениесе. И тагын хәзер ул көнне мин вопрос бирдем Надежда Ивановна Пурескина прокурор килгән иде. Мәктәп нәрсәсең инде? Гарадан бит оползне үтмәде. Я да йөрисез анда ди. Минем учителя не хватает ди. Безнең учительләребез җитә. Авыл мәдәният йорты янында узган җыенга мәктәп язмышына битараф булмаган 30дан артык кеше килгән булса да, анда авыл администраторы Әлфия Сафинаны күреп булмады. Бит монда мәктәп ябылу белән бергә шул ук бинадагы ФАП та ябылырга мөмкин. Авылда пенсионерларның саны 100дән артып китә. Бөтен картлар безнең картлар киләлмәсә үзем барамын. Халык яшьләр бала килә, балалар прививкага йөриләр. Бөтен халыкка коронавирустан, например, бөтен авыл почти привитой. Бөтенебезгә прививка ясала шунда, первая помощь оказывается. Мәгариф ветераны Суфия Пасафина мәктәп ябылуда район җитәкчелеге генә түгел, үзебез дә гаепле. Вакытында чаң сукмадык. Ахыр чиктә башлангыч сыйныфларны монда калдыру турында алдан кайгыртмадык ди. Январь аенда уже конкретлаштырып, нинди укытучы, нинди фән укыта, ничә сәгать, примерно нинди акча алачагын билгеле. Безнең укытучылар аның белән кызыксынмаган бердә. Димәк бит инде бу качан тотынган бу мәсьәлә, әллә качан. Ул әкет кенә менә шулай барган. Бу мәсьәлә, конечно, соң кузгалган. Алданрак кузгалырга иде. Ул инде ничегәдер кирәк, корабльнең капитаны яхшырак булган булса, бәлки ул сакланып та калган булыр иде. Аны во все колокола надо было бить давно. Ятып калганчы атып кал дигәндәй август азагында авыл халкы өлкә губернаторына хат юллаган. Бәлки шуңа күрәдер район мәгариф идарәсендә әйтүләренә караганда, Зирекле Куак мәктәбе ябылу турында әлегә рәсми карар кабул ителмәгән. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар егете япон теле укыта. Татарларның яшәве белән охшаш моментлары бик күп шул. Үзләре өлкән булса да, тыйнак, тәртипле, акыллы үзләре. Уразов авылында гомер итүче Каюмовлар гаиләсе. Нуклар инде татарча берсе көткөрә. Урамга без шатланабыз инде шикер. Не на улицу, урамга. Аның туган теле татар теле. Мәктәптә рус һәм инглиз телләрен өйрәнә. Рафик Мәһдиев Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысы авылы мәктәбен тәмамлый. Аннан Оренбург университетын, соңра Казан дәүләт университетын япон телендә үзләштерә. Бүген Казан федераль университетында япон телен укыта. Гади авыл егете ни өчен япон теле белән кызыксына һәм тагын нинди телләрне үз итә? Оренбургдан үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Хәзер инде Рафик Мәһдиев туган авылында кунак кына. Яшь укытучы Яңа авыл паркы буйлап йөри. Һәм бала чагындагы Сакмар елгасы да аның яраткан урыны булуын таный. Коралда бит мен булам каждый 6 ай. И кайтып мен күрәм корал үзгәрә икән. Мәктәп укучысы булганда бирегә дуслары белән еш килә. Хәзер инде ул туган ягына Казан федераль университетының япон теле укытучысы булып кайта. Международные отношения дигән направлениегә укырга кердем. Шунда 2 ел буе турецкий телне, английский телне и японский телне өйрәнеп бардым мәктәптә. Мен үзем эшлим Казанский университетта, институт международных отношений да, кафедра алтаистики и востоковедения да. Үзем старший преподаватель булып йөрим. Тырыш кешеләр рәтенә Рафик Мәһдиевне дә кертеп була. Япон, инглиз, рус, татар телләрендә иркен сөйләшүче татар егете хәзер инде төрек телен өйрәнә. Барлык телләрдә дә ул татар теле белән уртаклыгын күрә белә. Мәсәлән, япон теленең татар теле белән охшаш якларына игътибар итә һәм бу хакта студентларга да җиткерә. Менә бу японча мен яздым. Мин университетка барып кайтам. И япон грамматикасында нәрсәсе охшаган. Алар безнең соңга әйтә.
барам. Икимас, киләм. Мин хәзер японча уйлыйм һәм оннан башка телләргә дә тәрҗемә итәм ди укытучы. Монысы иероглифы дип атала бит аны. Ул бит әле үзе Япониядән түгел, ул Китайдан килде. Менә бу хирогана дип атала. Нык плавный линиялары. Ансы менә үз вакытында хатыннар гына язалар. Тел белән кызыксыну интернеттан башлана. Татарларның яшәве белән охшаш моментлары бик күп шул. Үзләре өлкән булса да, тыйнак, тәртипле, акыллы үзләре. Нигә алар охшаган икән безгә дип беләсем килде. Бәкертенә белдем, анда татарлар да яшәгәннәр икән. Беренче мәчетләр татарлар салганнар икән. Рафик Магдиев Япониядә дә булып өлгерә. Беренче курстан белдем мин бездә менә Каназава университеты белән, Цукуба университеты белән, Кендай университеты белән займательные решениялары бар, соглашениялары бар. Бер-берсен каршы алалар. Студентлар аннан безгә килә, безнең студентлар алар килә. Шулай миндә дә килеп чыкты магистратурада укып барып, шунда программа лидерствога дигән шул курсларга эләгеп, шул Цукуба дигән шәһәрдә счетна яшәп, япон телен өйрәнеп, культураларын өйрәнеп, диссертациягә шунда кертеп материаллар әзерләдем. Япон телен өйрәнә торган иң яхшы дәреслекләргә дә игътибарын юнәлтте мөгаллим. Беренче китап бүген күрсәткән Миннаны Нихонго дигән. Минна ул халык дип аталайны. Нихонго японский теле. Но күрсәтә принадлежность. Япон теле һәрбер кемгә трай дип атала. Алар менә япон теле экзаменына әзерләнер өчен бик уңай. Укытучы булу җаваплылык кына түгел, зур мөмкинлекләр дә. Рафик Магдиевның проектлары тел белән генә түгел, тарих белән дә бәйле. Минем беләсем килә, японнар нәрсә дип уйлаганнар ул вакыттагы яшәгән татарлар өчен. Телдән өйрәтү башка, азмас историяны да белергә кирәк дип, шунда уйлар миндә хәзер. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Татарстан Республикасыннан читтә урнашкан татар авылларындагы татар гаиләләрен барлавыбызны дәвам итәбез. Бүген сезне Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районында урнашкан Ураз авылда гомер итүче Каюмовлар белән таныштырырбыз. Рафаил Каюмов тормышының күп өлешен авыл хуҗалыгына багышланган, ә хатыны Шүмбәли авылы кызы Раушания Мәгариф өлкәсендә хезмәт куйган. Бүген икесе дә лаеклы ялда, тик ял итәргә вакытлары гына юк. Ныклы рухлы гаилә белән Зөһрә Фатихова танышып кайтты. Мен тудым 1953 елны январь айында, салкын айларда. Туып үстем Уразкада, школны бетердем Уразкада, 10 класс. 10 класста әтәсемне кырганнар иде. Военкоматка яшьтиреп. Аннары 1976 елда институтны бетереп туган авылына кайтып колхозга эшкә керә. Төрле вазифаларда хезмәт куя. 1994 елда колхозлар бетә башлагач, Рафаэль абый укыту эше белән шөгыльләнә башлый. Последний эшлем инде минең как бы заведующий Уразовским отделением Вильнюсского сельхозтехникума. Рафаэль абыйның әти-әнисе дә Ураз авылныкылар. Ә менә Рушания апаның әнисе Актукныкы, әтисе Шүмбәлинеке. 1941 елда әнисе мәктәпне бетергәндә, әтисе Бөек Ватан сугышына киткән була. Икатны укытканнар да Волховский фронтка итеп иң авыр вакытта сугышка Ленинград астында сугышка эләккәннәр. Анда инде русча әйткәндә мясорубка булган. 1942 елда бик каты яраланганнан соң кире авылга бер аяксыз әйләнеп кайта. Ул үзен бер качанда инвалидка санамады. Таза кеше шикелле, ул велосипедта да йөрде, менә безне кыркүле бар безнең. Ул кыркүлене ул бойга да аткырда бер аягы белән йөзеп чыга иде. Бик тыңгысыз һәм кулга табылган, эшләмәгән эше булмаган. Бөтен нәрсәне белә иде. И бик күп язып калдырда булып турында. Аның бик архивлары күп. Мин хәзер ул архивлар белән эшитәмен. Әтисенең генә түгел, әнисенең дә укытучылык эшен дәвам итүче Рушания апа гаиләдә 5нче бала булып дөньяга килә. Гомумән, аның нәселендә 2 кешенең берсе укыту эшендә хезмәт куйган. Бер туганы Мәскәүдә татар гимназиясенең 1нче директоры булып та торган. Рушания апа Актук мәктәбен тәмамлагач, Арзамаста педучилищеда укып чыга. Аннары Рафаэль белән кайчан таныштыңыз?
Рафаэль апай белән. Исеңдәме качан танышканыбыз? 79 елны. 79 елны без таныштык Комсомольский җыелышында. Җыелыш түгел инде, анда активистларны, секретарьларны, анда политучеба алып баручыларны яшкәниләр без шул җыелышта таныштык. Календарьга аллады. Юк инде. Исендә юк, оныткан инде. Ярты елдан соң Рафаэль абый 70-лек календарьга алданган Рушания Каюмовлар гаиләсенә килен булып керә. Бик яхшы тордык. Минем кайнанам да, кайнатам да бик яхшы кешеләр иде. Дөньяны аңлый торган. Бер качан да безгә юк, кирәкми, нәрсәгә дип әйтмәделәр. Һәрвакыт безне нисегәтергә яклап, безнең өчен иде. Мин менә мәктәптә эшлидем, мин курсларга элек бик еш йөридем. 2 бала белән дә китә идем, 1 бала белән дә, бер дә әйтмиләр иде. Нәрсәгә соң инде син ланнарың бар йөреп торасың. Кирәк, сиңа эшләргә кирәк булыр. Дальше бар диделәр. Мәгариф өлкәсендә мактаулы исемнәргә лаек булган Рушания апаны да безне кебек татар авылларындагы мәктәпләрдә татар теленең аз укытылуы борчый. Атнага 1-2 тапкыр булса да. 2 тапкыр инде бар. Казанга йөриләр, конкурсларга йөриләр, олимпиадаларга, татар теле диктантлары да язабыз без, балалар да, укытучылар да, татар теле бар, но ул бит инде әле элекке дәрәҗәдә түгел дәресләр. Аз бит ул, аз. Телне белер өчен бит 2-3 сәгать кына бик аз. Үзегезнең балаларыгыз татарча сөйләшәме әле? Сөйләшәләр. Безнең бит балалар инде татарча сөйләшәләр, аңлыйлар. Ну, әдәби телне белмиләр. Алар әдәби телне белмиләр. Менә сөйләшәләр, аңлыйлар. Аныклар белән дә тырышабыз татарча сөйләшергә. Ну, рус телендә дә күп сөйләшенә инде, аны дөрес әйтергә кирәк. Да. Нуклар инде татарча берсе кычкыра. Урамга без шатланабыз инде шикер. Не на улицу, урамга. Аныклары аларның 5, 3 малайының 2-се инде башлы күзле. Һәр даим кунакка килеп торалар, аеруча каникулларда. Аныкларын һәм балаларын алар бу якларда бик популяр булган камыр ризыгы, пәрәмәч белән сыйлыйлар. Безгә дә аның тәмен татып карарга насыйп булды. Кунак ашы кара каршы дигәндәй, без дә Каюмовлар гаиләсенә үзебезнең кичкенә генә бүләгебезне тапшырырга булдык. Шуңа күрә сезгә Татарстаннан, Кукмарадан менә шушы савыт сабаны бүләк итәбез. Рәхим итеп алыгыз бу бүләкне сезгә. Рәхмәт бик күп. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Савыт саба дигәннән аның гаиләдә еш кына шалтыравы да була. Каюмовларда ничек икән? Семейный тормыш бит озын тормыш. Яхшы тырышырга кирәк. Но дөньяда бөтенесе була инде. Бездә инде тареткалар уткан юк. Но качан була инде сезгә килә. Теге артист әйткәнчә. Бик яхшы торабыз, но кайчан сугып үтерер хәлгә җитәбез. Юк, без ни әйтергә инде. Бездә начар сүз әйтү юк бер качанда. Без беребезгә дә начар сүз әйткәнебез юк. Гаиләне һәм бер-берең белән араларны, мәхәббәтне саклап калуның төп кануны да ул. Без Татарстаннан читтә торган татар гаиләләренә озын гомерле һәм бәхетле тормыш телибез. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Уразавыл, Түбән Новгород өлкәсе. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт вәкилләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле рухлы халык. Сау булыгыз.